Дяденька справа, представьтесь. Түбәтәйле малай. Тук-тук-тук. Так, түбәтәйле малай. Мин блогер түгел, син блогер. Шуңа син Сочиға барып, влог төшерәсең, аңладыңмы? Менә сиңа билетлар һәм паспорт болельщика. Уңышлар сиңа. Безне чыгардылар безне. Минем конкурентлар, влогерлар. Бәлки сездә Татарстанда җылырактыр, дуслар. Кызынам мин Сочида ич. Германия, Камерун. Окей, Google, что такое влог? Как актер кысына шартыга егетне, неме? Ярый мин алганнар влогка. Менә дуслар, минем шундый соравым бар. Нигә Казаннан Сочига 900 сумга кешеләр футболга йөрми? Билет бушка поездда, купеда. Футбол карыйсың, Сочи күрәсең. Белые ходят и выигрывают. Мин татар, мин аңламыйм сине. Әйдә. Олай тиз йөрмә, 2 көн барасы ич әле. Хоп. Эй, кызыл ойын булмады, әйдә, уголки уйнайбыз. Без чыктык. Безне чыгардылар безне. Добби свободен. Йөзәбез сөю дулкынында, бу хәтле кайда йөрдең, әйт кайларда. Без беренче көн Сочида. Ничек беренче көн без бер генә көн булабыз инде монда. Әле 12 сагать вакыт бар. Шуңа утырып торып, артта пальмаларга карап. Нәрсә дип әйтеп була? Беренче караганда ЖД вокзал янында әллә ни күп күреп булмады. Шуңа пальмалар бар, менә. Кокослар ашап буладыр анда. Нәкъ менә бу урында Сочиның Формула-1 ярышы бара. Хәзер түгел, в общем бара. Әмнә бу нәкъ менә бу урында, әмнә бу нәкъ менә бу, әмнә бу нәкъ менә бу, әмнә бу нәкъ менә бу, әмнә бу нәкъ менә бу. Нәкъ менә бу урында Олимпийский огонь кабызган җир. Менә диңгез, пожалуйста. Нәрсә дип әйтик, дуслар? Футболга хәтле әле бик күп вакыт без килеп җиттек Сочига, ләкин мондагы погода бик безне шатмады дип әйтсәк тә була. Чөнки җил, салкын, Казанда да җылырактыр. Су кыйнап әлегә булмый, пляжда бер кеше дә юк. Вот, кибетләр ачык түгел, сагать 7 генә, иртәнге 7. Халык Адлер ишендә вообще юк. Пляжга якынлашкач йөгерәләр, велосипедта йөриләр. Ва утырып торабыз, самолет очканын карыйбыз. Вот шулай, дуслар. Салкын. Кофтада да салкын. Бәлки сездә Казанда җылырактыр. Түбәтәле, нишисең? Кызынам мин Сочида ич. Кешеләр су кыйна. Ой, когда все это кончится? Никогда. А что ты вообще имеешь в виду? Менә көн җылында, безгә несказанно повезло. Бездә кызыны алабыз. Кара диңгез аның кадәр җылы дип әйтмәсем, но
Кызыныр өчен бик рәхәт. Һәм тагын бер кызыклы хәл булды, дуслар. Дельфиннар йөзеп килде бездән. Ераклыкта камераны ала алмасы, но горизонт тирәсендә без аны күреп калдык. Диңгез! Biz futbolda dostlar, kelib җиттек. 1-2 минуттан футбол башлана. Уен башланып китте, biz Германия капкачы янында утырып торабыз. Ул якка беренче таймда голлар кермәс дип уйлыйбыз без. Но зато Тер Штегенны вживую күрдек. Камерун бик каты атакага китте. Бүтән җанатарлар моңа бик шат.